Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Заманча медицина җиһазлары, диагностик процедураларның тулы спектры һәм уңайлы палаталар. Әлмәт Үзәк район хастаханәсендә яңа бүлек ачылды. Тулы тормышлы җәмгыятькә кайтару. Хәйриячеләр авыр тормыш хәлендә калганнарны ризык белән генә түгел, ә вакытлыча торак һәм эш белән тәэмин итәргә телиләр. Җәмәгать транспорты шәһәрдәге тормыш яшәешнең мөһим өлеше. Зәй урамнарында яңа автобуслар йөри башлады. Заманча медицина җиһазлары, диагностик процедураларның тулы спектры һәм уңайлы палаталар. Әлмәттә икеләтә максатлы инфекцион бокслар белән кабул итү диагностика бүлеге ачылды. Тантаналы ачылышта Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Медицина хезмәткәрләре беренче пациентларны каршы алырга әзер. Экран аша табиблар ашыгыш ярдәм машинасында авыруның нинди хәлдә килүен күрәләр. Пока проектировщики проектировали, строители строили. Проектлаучылар проектлаганда, төзүчеләр төзүгәндә без белгечләр чакырдык. Үз белгечләребез өчен укулар оештырдык. Хәзер бу корпуста һәр медицина җиһазында аны белгән һәм эшли алган хезмәткәр бар. Беренче катта кабул итү диагностика бүлеге урнашкан. Монда авыруның хәле бәяләнә һәм диагноз куела. Шулай ук биредә критик хәлләр блогы урнашкан. Монда авыр пациентларны җибәрәләр. Аннары коридор буйлап палаталар китә. Ишәк инфекциялары һәм һава юлы аша юга торган инфекциялар булган пациентлар өчен. Икенче палатаның үзенчәлеге КТ аппараты янына турыдан-туры чыгу мөмкинлеге. Икенче катта операция бүлмәләре. Мондагы җиһазлар кайбер операцияларны кисмичә башкарырга мөмкинлек бирә. Операциялар өчен анестезияны ил эчендә җитештерелгәнне кулланалар. Өске катта хәрбиләр өчен тернәкләнү залы җиһазландырылган. У нас не было этого. Бездә андый реабилитация залы юк иде. Мондый ихтыяҗның барлыкка килгәнен аңлап, мондый залны ачу турында карар кабул иттек. Биредә физик активлыкны арттырырга ярдәм итүче тренажерлар бар. Моннан тыш хәрбиләр психологик ярдәм дә алачак. Реабилитация залы белән бер катта көндезге стационар урнашкан. Бу тәүлек әйләнәсе күзәтүне таләп итмәгән пациентлар өчен исәпләнгән. Здесь порядка 4-5 палат на 20 коек. Биредә 20 урынлык 4-5 палата, процедура, табиб кабинетлары. Анда тикшерү үткәрелә, дару терапиясе, диагностик тикшерүнеләр, шул ук реабилитация билгеләнә. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Әлмәт Үзәк район хастаханәсенең яңа кабул итү диагностика бүлеген ачу тантанасында катнашты. Приемно-диагностические отделения. Кабул итү диагностика бүлеге файдалануга тапшырыла. Бу объект бик мөһим. Бина Үзәк район хастаханәсе комплексын модернизацияләү кысаларында төзелгән. Яңа бүлек Әлмәт һәм районга хезмәт күрсәтәчәк. Шулай ук Мөслим, Ширмешән һәм Сарман районнарыннан баш мие кан әйләнешенең кискен бозылуы булган пациентларны кабул итәчәк. Татарстан Республикасы Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев татарстанлыларны 15-17 март көннәрендә сайлауга килеп тавыш бирүдә катнашырга чакырды. Ул мөрәҗәгатендә илебез бик көчле тышкы басым шартларында булуын билгеләп үтте. Президент сайлауларында катнашу безнең бердәмлекне ныгытуның иң дөрес юлы дип ассызыклады Шаймиев. Хөрмәтле ватандашлар, быел 17 мартта biz Россия Федерациясы президентын сайлыйбыз. Бу юлы бик көчле тышкы басым шартларында бу гамәл дәүләтнең алдагы елларда эшләячәк җитәкчесен сайлап куюгына түгел. Бу юлы сайлауда катнашып, без илебезнең дәүләт, технология, азык-төлек, фән суверенитеты һәм әлбәттә рухи бәйсезлеге өчен көрәшәбез. Димәк, без барыбыз да сайлауга килеп, рухи хазинәләребез өчен мәдәни мирасыбызны һәм рухиятыбызны милләт-ара һәм дин-ара татулыкны саклау өчен бердәм тавыш бирергә тиешбез. Илебез президентын сайлауга катнашу безнең бердәмлекне ныгытуның иң дөрес юлы.
Кеше приюты Әлмәттә бер ай элек барлыкка килде. Бу вакыт эчендә волонтерлар мохтаҗларга 1000-гә якын кайнар төшке аш өләштеләр. Проектны гамәлгә ашыручылар планнарында шәһәрнең социаль инфраструктурасына кирип, авыр тормыш хәлендә калганнарны ризык белән генә түгел, ә вакытлыча торак эш белән тәэмин итүдә. Бер ай элек Әлмәттә кеше приюты проектының туклану нуктасы социаль яктан иң имин булмаган микрорайоннарның берсендә ачылды. Шевченко урамындагы 3-нче йорт янында. Төп трафикны җирле халык тәэмин итә. Кеше приюты проекты Казаннан ул 6 ел элек барлыкка килгән һәм бу вакыт дәверендә проект үз эшенә туклану нукталарын гына түгел, ә башка сервисларны да ала. Март айында Татарстан башкаласында 8 учреждение барлыкка килә. Киләчәктә Әлмәтендә шул ук дәрәҗәгә җиткерү. Хәзер шәһәрнең кеше приюты уртача 50 кешене кабул итә ала. Немножко в планах тоже создать. Планнарда ризык кына түгел, вакытлыча торак булдыру, шулай ук социаль мунча, Чәчтәрәшхәнә, Казан социаль патруле аналогы, менә шундый планнарыбыз бар. Барлык ниятләр тормышка ашсын өчен проектны шәһәргә интеграцияләргә кирәк. Социализация, тормышка яраклашу, җәмгыятькә кайтару, алар берникадәр вакыттан соң монда килмәсеннәр өчен, үзләрен тәэмин итә алсыннар өчен, монда да җәмәгатьчелекне җәлеп итү бик мөһим. Мәктәп укучылары, студентлар һәм ветераннар ориентирлашу буенча спартакиадада катнаштылар. 15 яшьлек егетләр һәм кызлардан алып 50 яшьтән өлкәнрәк ир-атларга һәм хатын-кызларга кадәр. Катнашучыларга шарлавыклы буалар буенча урнашкан 15 контроль пунктны үтәргә кирәк иде. 120 спортчы маршрутны узып, туган якны өйрәнү музее янында финиш ясый. Һәм шунда ук бүләкләү тантанасы була. Ярышларның призерлары һәм җиңүчеләре республика җыелма командасына һәм Россия беренчелегендә катнашуга юллама алдылар. Башта спортчыларга Кисловодскида узачак җыеннарга, аннары Кырымга төп ярышларга барырга кирәк була. Нефтче мәдәният сарайында 10-нчы традицион джаз фестивале узды. Ул Әлмәт халкы өчен яхшы традицияга әверелде. Сәхнәдә Мәскәү, Санкт-Петербург, Ярославль, Казан һәм Әлмәтнең иң яхшы джаз музыкантлары һәм коллективлары чыгыш ясады. Оештыручылар тамашачыларга 180 минутлык җанлы һәм онытылмаслык джаз стилендәге музыкаль кичә бүләк иттеләр. Зәй урамнарында яңа автобуслар йөри башлады. 5 автобусның 4-се шәһәрдә һәм иске Зәй маршруты буенча хәрәкәт итә. Халык үзгәрешне ничек кабул итте соң? Моны белешү өчен безнең төшерү төркеме дә яңа автобусларда йөреп кайтты. Жылы иркен яңа җәмәгать транспортында йөрүчеләр заманча автобусларны мактап туя алмый. Узган атнада шәһәр урамнарына яңа автобуслар линиягә чыкты. Зәй халкы өчен бу бик сөенечле, күптән көтелгән вакыйга. Транспорты гына түгел, йөртүчеләрен дә бик ачык, ягымлы диләр. Хәзерге автобуслар әйбәт инде. Иркен йөрисең, теге бәләгә автобус түгел, теге скотник нисеман. Ләкин скотникларны искә алабыз инде, алар да бар. Bunlar әйбәт, иркен, чөргәдә. Әйбәт, бөтен җирдә менә. Рәхмәт. Транспорт шәһәрдә зур интервал белән хәрәкәт итми, автобуслар еш йөри башлады. Хәзер тукталышта автобус килгәнен сагалап торырга да кирәкми. Һәр кайда уңайлыклар. Җәмәгать транспортының кайсы вакытта килеп җитүен хәбәр итүче WhatsApp'та махсус төркемдә булдырганнар. Я довольна сейчас. Я довольна. Очень даже. Лишь бы там перерывов не было. Лишь бы перерыв не было. Шофера были хорошие и кондуктора. Кайчандыр линияда бер генә автобусның хезмәт күрсәтүеннән халык зарланса, хәзер шәһәрнең бер башыннан иске Зәйгә кадәр барысы 3 транспорт йөри. Бу исә җәмәгать транспортына ихтыяҗны тулысынча каплый дигән сүз. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт сәүдә-икътисад техникумы республика фәнни-гамәли конференциясында катнашучыларны кабул итте. Татарстанның төрле районнарыннан 60 педагог хезмәттәшләренә социаль-икътисади дисциплиналар өлкәсендәге эшләнмәләрен тәкъдим итте. Заманча социаль-икътисади процесслар, проблемалар, тенденциялар һәм перспективалар. Бу конференцияның исеме һәм төп темасы
Укытучылар белем бирүдә геймификация, югары технологиялар ярдәмендә чит телләрне өйрәнү, икътисади фәннәрне укытуда интерактив усуллар куллану кебек заманча алымнарга гына түгел, ә шәһәрдә һәм районда туризмны үстерүгә, социаль өлкәдә эшкуарлык ролена да игътибар бирделәр. ЮВТ-24 телеканалы Знамя труда һәм Әлмәт таңнары газеталары яшьләрне редакцияның эчке дөньясы белән таныштыруны дәвам итә. Экскурсиядә Әлмәт сәүдә, икътисад һәм политехник техникумнарының медиа активистлары булды инде. Беренчеләр хәрәкәтенең дә чираты җитте. Газета бастырылганчы бурмалы юллар уза, аның бер санын чыгаруның нинди мәшәкатьле процесс булуы турында баш мөхәррирләр сөйләде. Здесь очень важно быть грамотными, начитанными, писать интересно. И, кстати, не обязательно получать профессию журналиста, чтобы быть журналистом. Аннары яңалыклар бүлегенә дә чират җитте. Монда операторлар, хәбәрчеләр һәм монтажерлар кичке яңалыклар өстендә эшлиләр. Студияда студентлар кадр артындагы текстны укып, яңалыкларны алып баручы ролен үз өсләренә алып карадылар. Шулай ук барлык кызыксындырган сорауларын да бирделәр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.